Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Республика көнен Әлмәт халкы ничек бәйрәм итте? Түбән Мактама бистәсендә яңа яшь үсмерләр клубы ачылды. Әлмәттә гадәттән тыш хәлләр буенча укулар узды. Кичә бөтен Татарстан буенча республика көненә багышланган бәйрәм чаралары узды. 1990 елның 30 август көне республикабыз тормышында мөһим вакыйга булып тарихка кирип калды. 33 ел аралыгында Россиядән читтә дә танылып өлгергән туган ягыбыз белән горурланырга тагын бер сәбәп булган чараларны Лина Хәсәншина күреп кайтты. Казан егетләре төркеменең чыгышлары Әлмәттә үткән республика көнен башлап җибәрде. Всем желаю хорошего настроения в первую очередь. Тілерім бары тек ең изге тілекләрне. Бүгін республика көне, бүгін Татарстанда бик зур бәйрәм. Шуңа күрә бүтін барлык Татарстан халкын бәйрәм белән бергә булыйк. Без булдырабыз. Сені күрсәм яна йөрәк, шаян йөрәк, кайнар йөрәк, сені кебек кызлар сирәк. Бәйрәм котлавы белән район башлыгы Тимур Нугуманов чыгыш ясады. Ул республикабыз үсешенә өлеш кертүче һәркемгә рәхмәтләрен җиткерде. Дай Бог процветания нашему любимому Татарстану, нашей родине, нашей дорогой республике, чтобы она всегда была для нас предметом гордости, радости, и мы делали ее все лучше и краше. Бәйрәм белән! Бүген безнең республикабыз Россиянең әйдәп баручы регионы, төп икътисади күрсәткечләр, инвестицияләр җәлеп итү буенча һәм тормыш сыйфаты ягыннан безнең республика алдынгылар сафында. Министерству молодежи это особенно приятно, что День Республики рядом с молодым учреждением празднуется. Мы видим, какими темпами развивается инфраструктура молодежной политики в целом в республике. Альметьевск, безусловно, не исключение. Мы видим, как ремонтируется в рамках федеральных средств совместно с республиканскими бюджетами и с нефтяными компаниями. Я очень рад, что в Альметьевске есть все условия для жизни и созидания. Татарстанда яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә аеруча зур игътибар бирелә. Бүләкләү тантанасында фән һәм мәгариф өлкәсендә казанышлар өчен яшь мөгаллим күкрәк билгесе дә тапшырылды. На этой должности я всего лишь год. До этого я работала 5 лет в этой же школе, но педагогом-организатором. Наверное, эту награду я получила за то, что я дарю бесконечную любовь своим детям. Я стараюсь их направлять в нужном направлении, как бы это ни звучало, чтобы они стремились к чему-то лучшему, хорошему, чтобы у них всегда был хороший пример. Будущих первоклассников! Республика көненә багышланган бәйрәмнең рәсми өлеше мактаулы кунаклар уздырган бүләкләү тантанасы белән генә тәмамланмады. Район башлыгы Тимур Нугуманов һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары Денис Лулаков иртәгә 1-нче сыйныфка барачак 20 нәни әлмәтлегә 1-нче ранецларын тапшырдылар. Помоги собраться в школу акциясеннән соң бәйрәмнең күңел ачу өлеше башланып китте. Республика көне белән тәбриклибез. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек, илләргә тынычлык телибез. Нәдердән Кудагыйлар ансамбле белән килдек. Бүген их карап торулары дигән җыр җырлаячакбыз. Шу бәйрәмнәрдә без һәр вакыт чыгыш ясыйбыз. Аллага шөкер. Безне калдырмыйлар, бер дә чакыралар. Татарстанның милли мәдәниятләренең күп төрлелеген республикабызда яшәүчеләрнең киемнәре дә чагылдырды. Бу безнең русча әйткәндә леди стол дип атала инде. Без бүген бөтен татар авылларының гореф-гадәтләрен саклау йоласы белән менә шундый калфаклар, түбәтәйләр, кашыклар, татар өстәлендә милли ризыклар булырга тиеш бит инде. Татар халкында булырга тиеш эшпишмак, бәлеш, чәкчәкләр. Безнең шушы өстәлендә бөтен милли ризыклар, матур-матур калфаклар күрсәтелгән инде. Гармон ул безнең. Бәйрәм ихтирам, милләт-ара дустату яшәү, ватанга мәхәббәт, бердәмлек һәм иминлек нигезе икәнен ассызыклады.
Республика күніне бағышланған бейрам программасы Самара шәһәрінен Барабаны Ашы түркімінің мастер-классы һәм шығышы белән төгәлләнде. Лина Хәсәншина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры урынбасары Денис Лулаков яшь әлмәтлеләр өчен булдырылган шартлар белән дә танышты. Калабызның яшьләр үзәге алдында узган бәйрәмнән соң Түбән Мактама бистәсендә дә булып китте. Ул 2 яшьләр үсмерләр клубына визит кылды. Родничок яшьләр үсмерләр клубы спорт юнәлешендә эшли. Биредә кикбоксинг, армрестлинг, тэквондо спорт секцияләре эшли. Шулай ук гомуми физик әзерлек буенча тренажер залы урнашкан. Мәктәпләр, балалар бакчалары белән янәшә урнашкан бина 1962 елдан гамәлдә. Электән үк Мактамада яшәүче егет-кызлар спорт белән шөгыльләнү өчен бирегә килә торган булган. Капиталь ремонттан соң биредә заманча киенеп шишнү бүлмәләре, барлык шартлар булдырылган. Балалар, яшьләр өйдә утырмасыннар өчен, спорт белән шөгыльләнсеннәр өчен, иҗат белән шөгыльләнсеннәр өчен шундый матур биналар ремонтланады, кирәк алар безгә. Что у вас в Татарстане вкусно покушать есть? Ну, треугольник, шпичмак. А это что такое? Картошка с мясом, в тесто завернут, испечённый. А еще что? Рельеш. А это что такое? Картошка с мясом, в тесто завернут, гречки испечённый. А есть что-нибудь без мяса? Есть, конечно. А что? КСТБ, а это что такое? Картошка с тесто. Вот так и живем в Татарстане. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков йөкләмәсе буенча Әлмәткә килгән Денис Лулаков Родничок балалар үсмерләр клубы ачылышыннан соң юл аркылы урнашкан Аэронавт клубы белән дә танышып чыкты. Подростковый клуб Аэронавт, там больше творческого направления, там ребята могут покулинарить, да, могут на гончарном круге что-то сделать, да, то есть какие-то керамические изделия. Могут просто там провести время, теннис поиграть, фильмы посмотреть. Могут вышивкой заняться, потому что там швейное мастерство есть, у нас хореографический зал есть, просто творчеством заняться. То есть здесь такой кластер для молодежи нашей Мактамы создан хороший. Районыбызның рәсми кунагы 2019 елда ачылган бинада да үсмерләр клубларына капиталь ремонт ясау буенча республика программасы кысаларында барлык эшләрдә сыйфатлы эшләнелгән. 4нче ел балаларга заманча шартларда файда китерә икәненә үз күзләре белән инанды. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт спортчысы акватлон дисциплинасында җиңү яулады. Кирилл Любимов триатлон буенча Россия беренчелегендә 13-14 яшьлек үсмерләр арасында иң яхшы нәтиҗә күрсәтеп беренче була. Егет Василий Васильев җитәкчелегендә шөгыльләнә. Башка темаларга. Шәһәрнең һәм районның барлык мәгариф учреждениеләрендә мәгариф оешмаларының террорчылыкка каршы сакланышы һәм теракт вакытындагы гамәлләрне эшкәртү буенча масштаблы өйрәнүләр узды. 25нче мәктәпнең практик укуларында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Здравствуйте. Школа номер 25. У нас вооруженное нападение. Стрелок на территории школы. Эшләү алгоритмы һәр вакыт шартларга бәйле, әмма беренче һәм төп өлеш 112 номерына сигнал бирү. Легенда буенча мәктәп территориясендә кулына корал тоткан кеше ут ача. Бинадагы барлык кешеләр дә бу очракта кулланырга тиешле күнекмәләрне үзләштерергә тиеш. На основании приказа Министерства просвещения, приказа Министерства образования Республики Татарстан в городе Альметьевске создан также штаб по отработке навыков ГО и ЧС и антитеррористических действий. И, соответственно, сегодня в этих учениях у нас принимает участие более 3700 педагогов и работников учреждений школьных и дошкольных образований. Мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләреннән тыш Росгвардия, шәхси САК предприятиеләре, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм янгын сүндерү бүлекләренең хезмәткәрләре дә җәлеп ителгән.
Үйрәнү барышында бірінші медицина ярдәме күрсәтүдә төп чаралар турында да искә төшерделәр. Уложили человека на ровную поверхность. Нужно сделать осмотр, нету ли в ротовой полости инородного тела. 25-нче мәктәп республикабызның көньяк чыгышындагы иң зур мәктәпләрнең берсе. Биредә 2000-нән артык бала белем ала. Того, как мы реагируем в таких ситуациях, зависит сохранность жизни нашей и наших учащихся, конечно же. Монды өйрәнүләр балалар бакчаларында да узган. Күнегүләр тәрбиячеләр, директорлар катнашуында балаларсыз үткән. Тренировка у нас проводится ежегодно, каждый начало учебного года и в конце учебного года. Данные тренировки позволяют посмотреть, как действует персонал и подготовить уже реальным событиям. Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен штрафларны вакытында түләргә киңәш итә. Исегезгә төшерәбез, җаваплылыкка тартылган кеше административ штрафны законлы көченә кертү турындагы карар кабул ителгән көннән алып 60 көннән дә соңга калмыйча түләргә тиеш. За 7 месяцев текущего года отделом госавтоинспекции отдела МВД России по Альметьевскому району за неуплату административного штрафа в срок по части 1 статьи 2025 КоАП РФ возбуждено более 400 дел об административных правонарушениях. По результатам рассмотрения которых судьями на 34 нарушителя наложен административный арест, 210 наложен административный штраф в двукратном размере суммы неуплаченного административного штрафа и 30 нарушителей подвергнуты обязательным работам. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.